Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Yalan Gasır kanalında Tatarlar tapşırığı başlana. Kilesi yartı saatdə biz sizin itibarınızda milletteşlerimiz tırmışındağı vakigalarını jitkiririz. Bugün bizim programda. Çilebi'de Celil Okuları konkursuna saylav alı turumuzda. Musa Celil, o dünyavi şair, onun eserleri her kimin yüreğine ötüp kire. Mariyil'de Tibegara Folklor Festivali. Burunғы bir kişide işitmegen şırlarını olup koytup dağın daşında tügerek oyunlarında jırılap birinci ırınlarına ola başladık. Tatarlar fondundan. Әйтергә кирәк әлеге манараның балконыннан бөтен Токиога искиткеч манзара ачыла. Хәзер сез Шинджуку районының күп катлы биналарын күрәсез. Tapşırığımız ahırında tarihi kadr sahifesi. Tatarстанның мәдәни башкаласы konkursunda katnaşkan rayonlar turunda sözümne devam ettirəm. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz bütün Dünya Tatar Kongresi yardımında dünya boylap seferler kılabız. Milletteşlerimizin yaşayışını yaktırtabız, bilgili barlıq məlumatlarını sizge jitkirige tırışabız. Bütün Dünya Tatar Kongresi 2024 yılını şəxslər yılı dip ilan etdi. Tatar milletin tanıtı üçün bir hesab iş başqarıla. Şit illərdə ömür etüşü tatarlar da bu ülkədə xizmət qoya. Bolgariyada yaşayışı Albina Valiyeva Millet Qahramanları degan kitap çıkardı. Ul tatar galimləri Indus hem İngil Tahirovlar şəxsinə bağışlana. Kitap İngiliz dilində. Әлбәттә, монда аларның тормыш юлы һәм гомумән аларның фәнни педагогик эшчәнлеге, сәяси эшчәнлеге дә яктыртылды. Чөнки Индус Риса улы Таһиров ул татар халкының 3000 еллык тарихын өйрәнеп, бик күп хезмәтләр язган күренекле галим. Ингил Риса улы Таһиров ул киресенчә шушы эшне дәвам итеп, тагын да аны тулыландырып, татар халкының тынычлык саклаучы халык икәнлеген испатлаган бик күп хезмәтләр язды. Казанда 16-нчы Татарстанның шикле хезмәттәшләре форумы узды. Пленар утырыш эшендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Утырышта Курган өлкәсе Шадрин районы Йолдыз авылында узган фаҗигагә басым ясалды. Чыгышлар тыңланды, видеоролик тәкъдим ителде. Авылдан килгән балалар да рәхмәтләрен җиткерделәр. Көлгә әйләнгән авылны торгызуда катнашкан эшмәкәрләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Savmı işkin, karagaylı urman, iskililer, itskin gavamı. Baş imegiz, kilgen kaygılarga. Siz skiflarının tatar devamı. Musa Celil icatın kileşek bunlarga tapşırı maksatından uyuşturulgan ədebi konkurs birinci bulup Çilebi jirligində başlangıç ala. Hazır xalqara statusqa iya bulgan Celil okularında qatnaşırğa tilevçiler sanı yıldan yıl arta. Bәйгенең туган илендә дә шул ук хәл. Быел инде 14нче тапкыр үткәрелә торган шигъри конкурс 2 көн дәвам итте. Шагыйрь герой исемен йөртүче 81нче Чиләбе урта мәктәбе традиция буенча өлкәнең төрле районнарыннан һәм шәһәрләреннән катнашучыларны кабул итте. Тулырак киләсе видео язмада. Карабаш һәм Аргаяш, Магнитогорск һәм Мияс, Шибаркүл һәм Кунашак өлкәнең төрле шәһәр районнарыннан балалар Чиләбегә Муса Җәлил исемендәге 81нче мәктәпкә җыелды. Аларның кайберләре Җәлил шигырьләрен укырга берничә 100 километр юл үткән. Несомненно, подвиг Джалиля для всех нас является примером беззаветного мужества. Его поэзия, она бессмертна, я считаю так. Җәлил укулары шигъри бәйгесе Чиләбедә 14 ел рәттән уза. Йылдан ел ул популярлык яулый. Йылдан ел аңа яңа катнашучылар килә. Быел конкурс 2 көн дәвам итте. 11 номинациядә узды. Аерылганда мине яратышта бүләк итте, исәп яулый. Конкурста ел сайын төрле милләт балаларда зур теләк белән катнашалар. 60 бала шагыйрьнең әсәрләрен авторның туган телендә башкарды. Җәлилнең шигырьләре шулай ук инглиз, немец һәм башка чит телләрдә дә яңгырады. Und sich ruhig unbewegt. A feeble light
one instant right above the darkest thousand. Musa Jalil татар шагыйры гына түгел, ул бөтен дөнья шагыйры. Чөнки илебезнең тынычлыгы өчен бит бөтен кеше катнашкан, бөтен кеше көрәшкән. Шул ук вакытта татарлар да, башкортлар да, руслар да, алар бергә батырлыклар кылганнар, бергә һәлак булганнар. Шагыйрьнең данлы исеме аның үлемсез шигъриятендә. Муса Җәлилнең 60 телдә нәшер ителгән иҗатының тәрбия әһәмияте бүген аеруча актуаль ди бәйгене оештыручылар. Балаларын конкурска озата баручы ата-аналар да шундый ук фикердә. В наше время, мне кажется, патриотизм как бы воспитывают в детях. Мне кажется, дело чести. Надо продолжать это дело. Есть очень стихи проникновенные, особенно которые про войну, которые трогают за душу, берут. Есть из чего выбрать. Мне безлюбимый белый свет не мил, в ее руках любовь моя. Югары сыйныф укучылары да, балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә бу көнне һәр катнашучы сайланган әсәрне сәнгатьле башкарып, актерлык сәләтләрен дә күрсәттеләр. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня, пусти. И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач. И голос стонет. И в сердце он вонзается, как нож. Җәлил укучылары конкурсы укучыларга кабат матур әдәбият белән танышу, иҗади карашын үстерү, шагыйрьнең башка әсәрләрендә ишетергә мөмкинлек бирде. Для меня, когда я читала это стихотворение, оно меня очень проникло. И даже когда я дома читала первый раз, меня даже слезу один раз пустило. Мне понравилось стихотворение «Варварство». Я услышала у девочки, и мне оно понравилось. Барлык катнашучылар да грамоталар белән бүләкләнделәр. Жюри тарафыннан аларның иң яхшысы Казанда чыгыш ясау өчен сайланачак. Я считаю, что наш конкурс не имеет ни границ, ни возрастов. Поэтому он и такой любимый. Балаларны конкурста катнашырга рухландырган, аларга ярдәм иткән укытучыларга, ата-аналарга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр бәйгене оештыручылар. Ватаныбыз азатлыгы өчен батырларча һәлак булган Муса Җәлил безгә искиткеч әсәрләр калдырды. Буыннар алмашына, ә кешеләр аның тирән эчтәлекле шигырьләрен кабат-кабат укыйлар. Чиләбедә башлангыч алган конкурсның максаты да шул. Җәлил иҗатын киләчәк буыннарга тапшыра бару. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Михаил Драков, Денис Маленцев, татарлар. Мария Эл Республикасында үткәннәрне барлап дигән төбәкара фольклор фестиваль конкурсы узды. Катнашучылар төрле төбәкләрдән, Мария Элнең үзенең төрле районнары, Киров өлкәсе, Чуашстан һәм Татарстан республикалары, Пермь краеннан. Алар вокаль я хореография буенча сәләтләрен күрсәтте, халкыбызның фольклор уеннары белән таныштырдылар. Тулырак киләсе видео язмада. Кояш халык ансамбле Киров өлкәсеннән Нократ татарларының Нократ авылы дигән борынгы җырын алып килгән. Күптән түгел ансамбль үзенең 15 еллыгын билгеләп үтә. Киров өлкәсе татар конгрессы аларга Нократ татарларының заманчалаштырылган костюмын бүләк иткән. Бүген алар беренче тапкыр шул киемдә чыгыш ясый. 2012 елда түгәрәк уенда катнашканнан соң без инде башыбыз, аягыбыз белән фольклорга чумдык. Шуннан соң инде үзебезнең өлкәдә яшәп килүче Нократ татарлары авылларына экспедицияләр белән бардык. Крешин авылларына экспедицияләр белән барып, борынгы бер кеше дә ишетмәгән җырларны алып кайтып, тагын да шунда түгәрәк уеннарында җырлап, беренче урыннарны ала башладык. Безнең күңелләр үсеп китте. Исәнмесез, кызлар, егетләр, сез кайлардан? Без Мария Республикасында Маргинский район Кулбаш авылындан әпипе ансы белән килдек мондый конкурска. Нәрсә алып килдегез, нәрсә күрсәтәчәксез? Без күрсәтәчәкбез сценка. Ул сценкада мин аулак уздыра, миңа кунаклар киләчәк. Безгә әбиебез күрсәтә үзенең яшь вакытта уеннарын. Бу әпипе ансамбле безнең клубта инде 5 елдан артык шөгыльләнәләр. Алар театральный түгәрәккә йөриләр, бию түгәрәгенә һәм җыр түгәрәгенә. Алар төрле яктан килгән балалар.
Аулагы йортка килен төшерү яки кыз узату, самавыр агарту күренеше, үткәннәрне барлап конкурс фестивалендә төрледән төрле фольклор уеннары белән танышырга мөмкин иде. Борынгыдан килгән гырыф-гадәтләребезне буыннан-буынга тапшыру мисалы да бу чара. Фестивальдә балалар, яшьләр, өлкәннәр 7 яшьтән алып һәркем катнаша ала иде. Кызлар, ничек канәгатьме үзегезнең чыгышыгыздан? Аллага шөкер булды. Бер кыз әзрәк кенә йыгыла язды, но кеше күрмәгән дип ышанып калабыз инде. Bizim менә шушы коллективыбыз 10 кешедән тора. 10 кешенең 6-сы 70 яшеннән югары, 4-се 60-тан югары. Йөрәкләребез әле 18-дә, Аллага шөкер. Үзебезчә тырыштык инде, әзерләнүләребез кыйнарак булды, конечно. Менә шунысы читен ниндәй зур авылыбыз, авылыбызның клубы бүгенге көндә бик тора. Шуның өчен безгә вакытлыча гына ремонт асадылар, иске балалар садигын. Безнең анда менеп бакканыбыз юк әле. Инде җылысында бирделәр менә шушы көннәрдә, китапханәдә шунда күчте. Безгә йөрер өчен анда автобус куйсалар гына инде. Анда барып җитә торган түгел, басы уртасында ул. Урамда репетиция ясап килгән Сүнмәс йөрәкләр ансамбле сынатмады. Беренче дәрәҗә лауреат дипломы алып үз авылына кайтып китте. Гомумән, Марий Эл Республикасында 32 татар авылы бар һәм шуларның 12сендә генә клуб эшли. Әле аларның да 3се авария хәлендә. Ә бит җыелу урыннары, төрле түгәрәкләр булмаса, яшьләрне татар мәдәниятенә тарту бик авыр эш. Мәдәният йортында менә шундый ялкын бию коллективы эшләп килә. Яшьләр бию коллективы, бар үсмерләр коллективы, бию коллективы эшлибез. Руководителе, аның җитәкчесе Алмаз Хуҗин. Биюгә без кичмән җыелабыз, бик теләп йөрибез, бик ошатабыз. Үзебезнең теләк белән йөрибез инде. Вакытын каламыз аңа бар. Вакыт җиткерәбез биюгә дигәндә һәр вакыт бар. Төбәкара татар фольклоры фестиваль конкурсында 60 коллектив, төгәлрәк әйтсәк, 300дән артык кеше катнашты. Алар Марий Эл, Татарстан, Чуашстан республикаларыннан, Киров өлкәсеннән. Пермь краеннан катнашучылар буран булу сәбәпле килмәде. Шулай булса да жюри әгъзалары аларны онлайн рәвештә карады. Фестивальнең төп максаты балалар өчен булган уеннар, яшьләрнең уеннарын инде булган һәм халкыбыз инде югалтып бара торган токмакларны эзләп табу өстендә барды. Менә шушы төп юнәлешләр булды. Әмма ләкин күп катнашучылар безнең инде 18 яшьтән дәүләтләр. Барыбер ни дип әйтсәң дә яшьләргә тапшыру авыррак бара дигән фикергә туры киләбез без. Әмма ләкин шушы коллективларның килеп күрсәтүләре кызыксыну уятыр. Бүгенге фестиваль бездә бик тә рәхмәтле. Бу Татарстан мәдәният министрлыгы буенча грант буенча уздырыла. Бу грантлар безгә бик тә кирәкле. Аның белән күтәрәбез үзебезнең регионда фольклорны. Шунда инде тәшкилләнә хөрүкәдә тел саклана шуның белән әкренләп безнең үзәктә дә балалар шуңа кирип өйрәнәләр. Үткәннәрне барлап фестиваль конкурсы гырыф-гадәтләребезне саклау, фольклорыбызны онытмау юлында тагын бер адым. Бу юлда һәр чара мөһим. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Марий Эл Республикасы, Йошкар-Ола шәһәре. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татарлар фондыннан. Әйтергә кирәк, әлеге манараның балконыннан бөтен Токиога искиткеч манзара ачыла. Хәзер сез Шинджуку районының күп катлы биналарын күрәсез. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсында катнашкан районнар турында сүземне дәвам иттерәм. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, татарлар тапшыруы архивын барлый. Инде белгәнегезчә, татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хузурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итәр.
Токио, Казан кебек борынгы шәһәр түгел, беренче ныгытмалар 12 гасырда төзелә. Әмма Япониянең ярты процент җирен биләп алган шәһәр ил икътисадының 3тән 1 өлешен тулыландырып тора. Каланың үзендә 13 миллион кеше гомер итә, тик агломерациясе 37 миллион кеше тәшкил итә. Чагыштыру өчен Русиянең бөтен Азия өлешендә, Сибир һәм Ирак көнчыгышта барлыгы 31 миллион кеше яши. Тагын бер факт. Нью-Йорк һәм Лондон белән бер рәттән Токио дөньяның әйдә баручы финанс үзәкләренең берсе булып санала. Социологлар белдерүенчә, Япониядә үз-үзенә кул салучылар саны шактый югары. Моны Япон җәмгыятендәге рухи кризис белән аңлаталар. Беренче мәчет Токиода 1938 елда ачыла. Аны татарлар төзи. Хәзерге вакытта без татарлар төзегән мәчетнең иң югары ноктасында басып торабыз. Әйтергә кирәк, әлеге манараның балконыннан бөтен Токиога искиткеч манзара ачыла. Хәзер сез Шинджуку районының күп катлы биналарын күрәсез. Әлбәттә, инде безнең милләттәшләр гыйбадәтханәне кайда салырга дигән сорауга шактый төгәл итеп җавап биргәннәр, чөнки мәчет искиткеч матур урында урнашкан һәм бүген без Токиодагы беренче мәчет, быел 75 яшен тутырган мәчетнең тарихы белән һичшиксез танышачакбыз. Таныш булыгыз профессор Нобуо Мисава, Азия белгече. Ул бала чактан тарих белән кызыксына, тик мәктәп программасында бары тик Рим империясы турында гына укырга насыйп була. Дөньяда тагын 2 бөек императорлыкның барлыгын ачыклагач, Нобуо әфәнде гомерен тарихка багышларга карар кыла. Берсе Чингис хан кырган империя, икенчесе Госманлы императорлыгы була. Габдрашид Ибрахим, Япониядәге татарлар турында сөйләгәндә нәкъ менә шушы исем калкып чыга. Тубыл губерниясендә туган милләттәшебез турында аерым сөйләргә кирәк. 1905 елда Япония рус-япон сугышыннан өстен булып чыкканнан соң, Габдрашид Ибрахим бу дәүләт белән кызыксына. Япониягә 3 айга килә. Мондагы тормышны өйрәнә, күргәннәре турында Казанда нәшер ителүче татар журналларына яза. Шул ук вакытта 20 гасыр башында Русиядә Транс-Сибир тимер юл төзелеше тәмамлана һәм күп кенә татарлар Ирак көнчыгышка эшчеләр булып күченгән була. Япония, Корея һәм Кытайда исә бу вакытта модага Европа киемнәре үтеп керә башлый. Әмма Европаша киенер өчен сыйфатлы тукымалар булмый. Һәм бу тукымаларны татарлар китереп, алар белән сәүдә итә. Шул рәвешле Ирак көнчыгышта татар сөйләме елдан-ел ешрак ишетелә башлый. Милләттәшләр биредә гаиләләр кора, балалар үстерә һәм 17 ел килеп җитә. 1917 Rusya inkılabı olunca Rusya tarafından Rusya içindeki Müslüman Tatarlar üzerinde baskı çok şiddetli olmaya başlanmış. Bu yüzden Rusya'dan Müslüman Tatarlar bir grup Avrupa'ya, bir grup Osmanlı İmparatorluğu'na, bir grup uzak doğuya kaçmaya başlanmış. Bu yüzden bu Sibirya Demiryolu'nun işçiden daha fazla Rusya inkılabından sonraki Tatarların sayı çoğu artmış. Tügel sonlarına aytуы кыйын, ләкин 1920 елларда Токиода яшәгән татарларның саны 500-дән артып киткән булса кирәк. 27 елда шәһәрдә беренче татар мәктәбе ачыла. Ул хакта без сезгә сөйләрбез әле. 38 елда беренче мәчеттә калкып чыга. Аны татар җәмәгатьчелеге Һинд мөселманнары белән берлектә төзи. Габдрашид Ибрахим 1940 елга кадәр мәчеттә имам булып тора. Аннары муллалыгын Әмин Ислами дигән кешегә тапшыра. Сәламәтлеге какшаган була. 4 елдан соң 1944 елда 90 яшендә ул вафат була. 86 елда мәчетне сүтәләр. Чөнки күп саны җир тетрәүләр аның нигезенә зур зыян сала. 14 ел менә шушы урында бернинди бинада тормаган. 2000 еллар башында исә мәчетнең хәзерге бинасы төзелә. Аны төрекләр төзи. Татар җәмгыяте мәчет җиренә булган барлык хукукларны төрекләргә тапшыра. Һәм хәзер төрек стилендә төзелгән бу мәчеттә вәгазьләр 3 телдә: японча, инглизчә һәм төрекчә укыла. Tabii aslında Japonların yaşayışı İslam'a çok yakın ama inanç noktasında sıkıntılar var. Eğer inanç noktasındaki sıkıntılar da aşılabilirse İslam'a geçmeleri çok kolay. Zaten şu andaki gençlik herhangi bir dine inanmadığı için onları ikna etmeniz daha da kolay. Yani İslam'a geçiş günden güne artıyor Japonya'da. Япония башкаласында беренче мәчетне салган татарларның нәсел дәвамчылары бүген ничек һәм иң мөһиме кайда яши? Ни өчен татар мәктәбенең тарихи бинасын быел сүтәргә җыеналар? Ул хакта без сезгә киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Раил Мөтбаев, Татарлар, Токио.
Яңа ғасыр каналы 3-ші дистәне ваклап нәтиҗәле эшен дәвам иттерә. Халкыбызның төп йорт ата-баба нигезе дигән гыйбарәсе бар. Телевидениянең төп йорты Шамил Усманов урамында урнашкан. Хәзер сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесына 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстанның мәдәни баш каласы конкурсында катнашкан районнар турында сүземне дәвам иттерәм. Казан телевидение студиясе ТССРның 50 еллыгына, 50 еллык юбилеена әзерлек барышында районнар эстафетасы дигән тапшырулар тизмәсе оештырган иде. Бу елда Апас районы хезмәтчәннәр турында. Менә бу тапшыруда катнашучыларның һәрберсе турында айрым-айрым сөйлисе иде дә бит. Сюжетның кысалары мөмкинлек бирми. Районнар эстафетасы тапшырулары турыдан-туры эфирга барганлыктан ник аяныч аларның язмалары юк. Әмнә шушы тапшыру барышында төшерелгән фотоларда, мәсәлән, Шәүкәт Галиевның шул кадәр мавыктыргыч сөйләве дә. Аннан соң Сара апаның менә шушы өстәл янында утырганнарны ничектер бөтенсен кузгатып, менә дигән әңгәмә килеп чыкты. Аннан соң әлемнә бөтенсе шушында кул чабалар үзләренә. Аннан соң Илһам Аминың Идел ансамбле анда чыгышы. Фотоларда сакланган язмалары юк. Шулай да менә үзебезнең студияның видео архивында менә шушы вакыттагы шундый язмаларны табып, бәлкем сезгә дә тәкъдим итәрбез дип уйлыйм. Әлегә районнар эстафет турында менә шулай кыскача гына сөйләү булды. Аннан соң Татарстанның мәдәният үзәге дигән конкурсның юмаклары турында да киләчәктә тулырак итеп сөйләрбез. Чөнки бу республика халкы өчен бик зур мәгънәле вакыйга булды. Һәм бу айрым сөйләүне таләп итә. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигъри юллары белән тәмамлыйбыз. Туган телем исән-имин чакта халкым булыр данлы, тәхетле. Туган телле халык мәңге яшәр. Туган телле халык бәхетле. Исән-имин яшәргә язсын.